الله أكبر الله أكبر. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، فإنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل عليه وعلى آله وصحبه تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Ғаламнарны юктан бар кылып, безләрне халык иткән, тәрбияләгән Аллаһ Раббыбызга барча хәмд сәнәләребез, улуглау мактауларыбыз булсын. Шәһадәт китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадат кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер. Һәм шәһадәт китерәмен, Мухаммад ибн Габдуллаһ Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм шәриф булган кулыдыр. Аллаһ аннан һәм аның гаиләсеннән һәм аның сахабаларыннан риза булып, аларга салават шәрифләрен насип итсен. Аллаһ Раббыбыз Коръәндә әйтә: "Эй иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хакыйкый курку белән куркыгыз, тәкъвалы булыгыз һәм бары тик мөселман булып кына үлегез" диде. Икенче бер аятында әйтә: "Эй кешеләр, сезләрне яраткан, барлыкка китергән Раббыгыздан куркыгыз. Ул сезне бер кешедән яратты, аннан иптәше хатынын барлыкка китерде. Һәм алар икесеннән дөньяга күп ирләрне һәм хатыннарны чәчте. Бәлки бер-берегездән Аллаһ хакы өчен сорыйсыз. Шул Аллаһның ачуыннан һәм шулай ук туганлык җепләрен өзүдән сакланыгыз. Дөрестлектә Аллаһ сезне күзәтеп торучыдыр. Әмма бәгъд, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ рәхмәте белән без сезнең белән ел дәвамында иң фазилатлы, иң дәрәҗәле булган 10 көнгә, Зөлхиҗҗә аеның 10 көненә керештек. Бүген инде хисап белән барсак, бүген инде 3нче Зөлхиҗҗә көне. Аллаһ Раббыбыз Коръәндә Фәҗр сүрәсендә әйтә: "Вәл фәҗр вә ләялин ашр", таң ату белән ант итәмен, һәм 10 төн белән ант итәмен дип әйтә. Һәм галимнәребез бу аятларны тәфсир кылганда әйтәләр, бу аятта ди, ягъни 10 төн белән ант итәм дигән сүзләрендә Аллаһ Раббыбыз Зөлхиҗҗә аеның 10 көнен 10 көн булганлыгын күрсәтте ди, һәм 10 көн икәнлеген әйтте ди. Һәм бу фикерне тәфсир галимнәре Абдуллаһ ибн Аббас, Абдуллаһ ибн Зубайр һәм аларның аталарыннан Аллаһ риза булсын, шулар әйттеләр, һәм башка төрле күп галимнәр менә шушы фикерне әйттеләр. Һәм шулай ук мөхтәрәм җәмәгать белик, Аллаһ Тәгалә Коръәндә әгәр дә нинди дә булса әйбер белән ант итә икән, димәк бу әйбер Аллаһ каршында зур урын алып тора. Әгәр дә Аллаһ Раббыбыз шушы 10 көнне күз алдында тотып искә алган икән, Зөлхиҗҗә аеның 10 көне икән, димәк бу гадәти көннәр түгел. Димәк бу Аллаһ Тәгалә каршында зур дәрәҗәгә ия булган фазилатлы көннәр. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, ел дәвамында кылына торган изгелекләр, гыйбадәтләр бу көннәрдәге кылына торган изгелекләр кебек түгел. Бу көннәрдә кылынган изгелекләр әлбәттә Аллаһ каршында
тагын да күбрәк әҗр савапка иядер. Һәм Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтте: "Ел дәвамында изгелек кылына торган Аллаһка иң сөекле көннәр ул шушы 10 көн", дип әйтте Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям. Һәм шуңа күрә изгелек кылырга теләсәк, әҗр савап җыярга теләсәк, бу көннәрдән дә отышлырак көннәр таба алмабыз, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм инде әлбәттә бу турыда тулырак мәгълүматны сезгә үткән җомгада сөйләгәннәрдер инде бәлки, һәм кыскача гына искә төшереп үтәм. Бу көннәрдә изгелек кылуларыбыз, нәфил гамәлләрен арттыруыбыз таләп ителә. Ягъни фарызларны без һәр вакыт кылабыз. Ел дәвамында Зөлхиджә аеның 10 көне булсынмы, башка көннәр булсынмы, фарызлар һәр вакытта өстебездә тора. Ләкин алардан тыш нәфил гамәлләрне, добровольный гамәлләрне без шушы көннәрдә аеруча арттырырга тиешбез. Садакалар булсынмы ул, нәфил уразалар булсынмы, яки намазлар булсынмы, һәрберсен әгәр дә үтәсәк, әлбәттә әҗрләребез зур булыр. Һәм инде әлбәттә изгелекләр әле ул уразалар белән, намазлар белән, садакалар белән генә шикләнми. Һәм инде изгелекләр алар бик күп төрле. Һәм галимнәребез нәрсә соң ул изгелек дигәч, нәрсә соң ул гыйбадәт дигәч әйттеләр: һәрбер Аллаһы Тәгалә ярата торган һәм ул риза булган һәрбер ачык рәвештә яки серле рәвештә башкарыла торган сүз яки гамәл дип әйттеләр. Һәм шуңа күрә менә шушы аңлатмага туры килгән һәрбер эшне без изгелек дип әйтә алабыз. Менә шушы аңлатмага туры килгән һәрбер гамәлне без гыйбадәт дип әйтә алабыз, мөхтәрәм җәмәгать. Аллаһ Раббыбыз яратсын, Аллаһ Раббыбыз риза булсын һәм ачык яки серле рәвештә башкарыла торган сүз яки гамәл. Һәм шуңа күрә Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәллям безгә изгелекләрне күп иттереп, арттырып эшләргә чакыра. Һәм хәтта иң кечкенә гамәлләрне дә калдырмаска чакыра. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәллям бер хадисендә әйтә: "Ла тахқиранна минал ма'руфи шай'ан, валау ан талqa ахака биwajhin талиq." Изгелекләрдән бер генә эшне дә кимсетеп карамады, кимсетеп эшләмәде. Бер генә эшне дә вак итеп санама. Хәтта изгелек эшләр өчен кардәшеңне ачык йөз белән каршылавың да җитә дип әйтә Пәйгамбәрбез. Ягъни аңа карап елмайсаң, аны күркәм рәвештә киң күңелле итеп каршы алсаң, шул да булыр синең изгелегең. Һәм шуңа күрә Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәллям әлбәттә хаклыкны әйтте, мөхтәрәм җәмәгать. Булдыра алган кадәр зур булсынмы ул изгелек, ул эш, кечкенә булсынмы, без аларны читтә калдырырга тиеш түгелбез. Ләкин кызганыч, менә хәзерге көндә шундый бер матур булмаган күренешләр була. Кайсы бер вакытларда кеше мәчеткә килә җәмәгать намазына, ләкин соңга кала. Җәмәгатьтә инде җәмәгать мәчеттә намаз укырга керешәләр, имам баскан намаз укый. Ләкин имам кайда? Имам сәҗдәдә. Без бөтенебез дә беләбез, әгәр дә рукугка өлгермәсәң, бу рәкъгатькә өлгермәдең дигән сүз. Намаздан соң бу рәкъгатьне кире кайтарып, каза кылырга тиешсең. Тутырып бетерергә тиешсең. Кеше килә дә карый, имам сәҗдәдә. Бу рәкъгатькә өлгермәдем, ярар, көтеп торам моның торганын. Нәрсәгә миңа хәзер зрәгә сәҗдәгә төшеп торырга дип әйтә. Ләкин юк, мөхтәрәм җәмәгать. Әйе, рәкъгатькә өлгермәдең, ләкин бу сәҗдәнең әҗренә әле өлгерәсең. Һәм кем белә, кыямәт көнендә изге гамәлләреңне үлчәгәндә, һәм инде гөнаһлы гамәлләреңне үлчәгәндә, бәлки шушы сәҗдә сине коткарып калыр. Бәлки шушы сәҗдә синең мизаныңны, изгелекләреңне күп иттереп, авыр кылыр, һәм синең гөнаһларыңа карый күбрәк булыр. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, моны калдырмаска тиешбез. Имам кайда гына булмасын, намазга Аллаһу әкбәр әйтәбез дә, керешәбез дә, һәм имам җәмәгать намазына кушылабыз. Шулай ук кемдер мәсәлән әйтергә мөмкин, берәр яхшы эш эшләргә чакырганда, ярдәм кирәк булганда, ярар инде сез үзегез дә күп справитесь, эшләрсез әле дип, кайсы бер кешеләр кул селтиләр мәсәлән. Ләкин менә бу аның буш калдыруы. Әйе, бәлки анда кеше күптер, бәлки син аңа көчең дә кирәк булмастыр, бәлки син кулың белән урынып кына берничек тә ярдәм итерсең. Ләкин бу гамәлдән ваз кичүең, калдыруың, әлбәттә җәмәгать, бу инде дөрес хәл
түгел. Һәм инде урыслар әйтмешли, бәлки кыямәт көнендә решающий фактор булып калырга мөмкин. Кайсы бирләребез, мәсәлән, намаз укыгач, кемдер ашыга, кемнеңдер вакыты бар, кемнеңдер, мәсәлән, барасы җире бар, кемнеңдер баллары үзләре генә калган. Ләкин күп кенә вакытта намаздан соң кылына торган зикрләр, намаздан соң әйтелә торган тәсбихләр, 33 тапкыр субханалла, 33 тапкыр әлхәмдүлиллә, 33 тапкыр Аллаһу акбар, менә шуларны без җиңелгә санап, шүпкә санап чыгып китәбез тизрәк. Барга кирәк, карарга кирәк, бизнес турында сөйләшергә кирәк. Юк, җәмәгать. Менә бу намаздан соң да кылына торган изгелекләрне калдырмыйк. Алар җип-җиңел, аңа 3 минут вакыт кирәктер бәлки. Кемдер бәлки хәтта 2 минутта әйтә торгандыр. Ләкин бу изгелекне калдырырга тиеш түгелбез. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, biz менә бу изгелекләрнең кадерен белсәк, ул әҗерләрен күрсәк, әлбәттә вагында, кешесен дә зурын да калдырмас идек. Һәм шуңа күрә менә бу 10 көн дәвамында, мөхтәрәм җәмәгать, күп изгелекләр кылырга тиешбез. Һәм инде әлбәттә менә шушы 10 көн дәвамында зур изгелекләрнең берсе ул Гарәфә көнне ураза тоту. Һәм безнең хаҗга киткән дин кардәшләребез ул көнне Гарәфә үзәнендә басып торалар, дуга кылалар. Һәм инде алар ураза тотмыйлар, алар ашыйлар. Алар эчәләр, ләкин алар бу көннәрен өйлә намазыннан алып, кояш байганчыга хәтлек гөл дугада үткәрәләр. Без хаҗдан мәхрум калган кешеләр. Без нәрсә эшлибез? Без йортларыбызда, җирләребездә, шәһәрләребездә, авылларыбызда уразага керәбез, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм инде Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, Гарәфә көнендәге ураза үткән елның һәм киләсе елның гөнаһларын сөртә, дип әйтә Пәйгамбәрбез. Һәм шуңа күрә бу көнне ураза тоту зур изге гамәл. Әҗр савапларны мулдан бирә торган гамәл, һәм гөнаһларны сөртә торган гамәл, һәм шуңа күрә бу көнне ураза тоту, мөхтәрәм җәмәгать. Әҗр савапларга өметләнеп, Аллаһы Тәгаләнең гөнаһларны сөртүенә өметләнү дигән сүз. Һәм инде бу ел исегезгә төшерәм, безнең Гарәфә көне 31 августка туры килә, 1 сентябрь Гаит көне, Курбан Гаите. Аннан бер көн кала алдан, 31 август, ул безнең Гарәфә көне. Һәм шул көнне, иншааллаһ, һәммәбез дә уразага керик, шул көнне аеруча ураза рәвешендә үткәрик. Һәм инде иншааллаһ без үзебез дә мәчет тарафыннан да инде бу көнне ифтар оештырырбыз дип өметләнеп торабыз. Һәм шуңа күрә әле алга таба әле игълан ителер. Шуңа күрә ифтарга рәхим итегез, бу көнне авызыгызны мәчеттә ачыгыз. Һәм инде шушы Зөлхиҗҗә аенда кылына торган иң соңгы һәм иң зур изгелек ул әлбәттә соңгы 10-нчы көне. Айдул Адха, Курбан Гаите, день жертвоприношения дип әйтәбез без. Әйме? Менә шул көн һәм менә бу җәмәгать мөселманнарның ике бәйрәменең икенче зур булган бәйрәме Курбан Гаите. Аллаһ Раббыбыз бу көн турында һәм бу көн дәвамында нәрсә эшләнә икәнлеге турында аятларда әйтә. Һәм Кәүсәр сүрәсендә 3-нче аятында Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Фасалли ли раббика ванхар". Ягъни Пәйгамбәрбез Мөхәммәдкә мөрәҗәгать итә. Раббың ризалыгын өмет итеп намазыңны башкар һәм курбаныңны чал. Һәм инде әлбәттә бу әмер Пәйгамбәребезгә генә түгел, һәрберебезгә дә юнәлгән. Бу көнне Аллаһ ризалыгы өчен бәйрәм намазын укы. Һәм бу көнне Аллаһ ризалыгы өчен курбаныңны чал дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Икенче бер аятында Аллаһ Раббыбыз әйтте: "Ла яналаллаһа лухумуха ва ла димауха, валакин яналуху ат-тaqва минкум". Аллаһ Раббыбыз әйтте: "Аллаһка курбаннарыгызның итләре дә, каннары да ирешмәс, мәгәр Аллаһка сезнең тaqвалыкларыгыз ирешер" дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Һәм уйлап карагыз, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Раббыбыз безгә әмер итә: курбан чалыгыз ди, намазларыгызны торгызыгыз ди, һәм тaqвалы булыгыз ди. Курбан чалганда аның ите дә кирәк түгел Аллаһка, аның каны да кирәк түгел. Ләкин безнең күңелебездәге булган тaqвалыгыбыз, Аллаһка юнәлүбез, менә шуны Аллаһ Тәгалә бездән көтә. Менә шуны бездән таләп итә.
Һәм бу көнне мөселманнар Аллаһ әмерләренә ияреп, Пәйгамбәрбез сөннәтенә таянып, мөмкинчелекләре булганча кадәр курбан чалырга, ашыгырга тиешләр. Һәм шуңа күрә курбан чалуга махсус тукталып үтәргә телим, һәм курбан чалуның шартларын әйтеп үтәргә телим. Һәм галимнәрбез курбан чалу турында сөйләшкәндә, аның берничә шартын искә алалар. Һәм беренче шарты әлбәттә Курбанга бары тик 4 төр хайван гына чалына. Бүтән бернинди хайваннар да юк, бары тик 4 төр йорт хайваннары. Дөя, сыер, үгез, кәҗә һәм сарык. Менә шушы 4 төр җәмәгать курбан чалырга тиешле булган хайваннар. Моннан калган, моннан тыш булган хайваннар, ат булсынмы, моннан тыш булган кышлар, тавыгыманда казымы, үрдәгеме, булар һәммәсе дә курбан итеп чалынмый. Булар һәммәсе дә курбанга яраксыз хайваннар. Һәм элегрәк әйтәләр иде, янәсе тавык ул ярлыларның курбаны дип әйтәләр иде. Ләкин җәмәгать бу бик зур хата. Курбанга Аллаһ илчесе Пәйгамбәрбез Мөхәммәд шушы хайваннарны гына билгеләде. Һәм шуңа күрә моннан тыш без бүтән хайваннарны чала алмыйбыз. Ит өчен әйе, ат итен ашарга була, үзеңә, гаиләңә, тавык итен, үрдәк итен, каз итен, ләкин курбан иттереп, курбан бит әле ул ит кенә түгел. Курбан ул изгелек, курбан ул гыйбадәт. Һәм шуңа күрә бары тик махсус төрләре генә керә. Һәм инде әлхәмдүлилләh, менә бу тавык чалулар, каз чалулар битте диярлек инде бик сирәк кенә ишетелгәли. Һәм инде мондый хаталар кимеде. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, халкыбызда гыйлем арткан саен наданлыклар кими, һәм инде хаталар да әзәя башлый. Икенче шарты, бу 4 төр хайваннар, алар билгеле бер яшькә җитәргә тиешләр. Аннан кимрәк яше булса, курбанга бармый. Һәм дөя турында сөйләгәндә галимнәребез әйтә, дөя ди кимендә 5 яшьлек булырга тиеш ди. Сыер яки үгез турында сөйләшкәндә 2 яшьлек яки 2 яшьтән дә зуррак булырга тиеш дип әйтәләр. Кәҗә турында әйткәндә, кәҗә обязательно 1 яшьлек булырга тиеш дип әйтәләр. Ярты яшьлек, 6 айлык кәҗә бармый, бары тик 1 еллык. Һәм сарыкка килгәндә галимнәребез әйтә, сарык ди 1 еллык булырга тиеш ди. Әгәр дә зур, симез булса сарык, ул вакытта 6 яки 6 айдан да олырак булган сарыкны курбан итеп чалырга тиешбез. Ләкин җәмәгать кемдер уйлап чыгарылган шартлар түгел. Булар һәммәсе дә Пәйгамбәрбез хадисләреннән килгән шартлар. Һәм шуңа күрә менә русча әйтмешли, самодеятельность кирәк түгел. Кемнеңдер анда мәсәлән үгезе бар, 1 яшьтә 10 айлык мәсәлән. Моны әкрен генә шыпырт кына шудырырга мөмкин түгел. Кемнеңдер мәсәлән сарыгы бар, симергән иткән, ләкин 5 айлык. 5 айлык бармый мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә менә бу киң таралган хаталар без менә шул рәвешле, әгәр дә яше җитеп бетмичә, шул хайваннарны курбанга чалсак, курбан дөрес түгел. Чөнки курбанның яше тулмады. Чөнки курбан чалуның шарты үтәлмәде. Һәм шуңа күрә әгәр дә алай эшләнсә, әгәр дә берәр кем тананы, үгезне 1 яшьтә 11 айлык булса да чалса, нән мәхрум. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, без курбан әҗерен өмет итсәк, курбан әҗерен теләсәк, аның яшен җиткереп карарга тиешбез. Өченче шарты, курбан ашык кимчелекләрдән арынган булырга тиеш. Курбан кимчелексез булырга тиеш. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям бер хадисендә әйтә, 4 төр сыйфатлы хайваннар курбан чалынмый. Кимчелеге ашык булган бер күзле хайван. Кимчелеге ашык булган авыру хайван. Кимчелеге ашык булган аксак хайван һәм кимчелеге ашык булган арык, ябык, истощенный дип әйтәбез без. Менә шул рәвешле булган хайван. Һәм менә бу хадисләрдән чыгып галимнәребез әйтәләр. Курбан хайванында ди нәрсә булырга тиеш? Кимчелекләр, ашык кимчелекләр булмаска тиеш ди. Ягъни аның бәясен киметә торган, аның сәламәтлеген бетерә торган, һәм инде кеше арасында аның бәясен, ягъни кыйммәтен бетерә торган кимчелекләрсез булырга тиеш. Һәм шуңа күрә колагы яки койрыгының
күп өлеше киселгән булса, сукыр булса, мөгезләре менә башыннан ук сынып, канап торса, яки күп тешләре кыелган булса, менә бу хайваннарны курбан чалырга ярамый дип әйтәләр. Чөнки курбан чалдыру ул изгелек һәм Аллаһка якынаю гамәле. Һәм шуңа күрә курбанга ни ликвидный, ни кондиционный товар биреп кенә кутылып булмый, мөхтәрәм җәмәгать. Ул күңел түреннән чыккан, юмарт рәвештә бирелгән бер изге гамәл булып торырга тиеш, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә менә бу бит инде аксак, бу бит инде храмой, ярар моны җибәрик инде, барыбер ана файда булмас дип инде алай гына әйтеп кутылып кына булмый, җәмәгать. Һәрбер гамәлнең шарты бар, һәм ул шартларны үтәү безнең мөселманнарның инде бурычы булып тора. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, курбан чалынасы хайван иң кадерле, иң сыйфатлы һәм ачык кимчелекләрсез булырга тиеш. Күңел түребездән чыккан юмартлыгыбызның җимеше булып торырга тиеш, мөхтәрәм җәмәгать. 4нче шарты исә курбан билгеле вакытта гына чалына. Аның вакыты Гаит көнне, 1 сентябрь, җомга көнне, Гаит көнне намазы тәмамланганнан соң 3 көн үткәч, ул була инде 1-се, 2-се, 3-се, 3 сентябрь көнне ахшам намазына хәтлек. Кояш байыдымы 3 сентябрь көнне бетте. Ишекләр ябылды, курбан тәмамланды. Һәм шуңа күрә менә бу курбан чалуның вакыты. Бу инде безнең мәзһәбебез Әбу Ханифа мәзһәбендә әйтелгән. Калган галимнәр исә моңа тагын бер көн өстиләр. Тагын бер көн өстәп 4 сентябрь ахшам намазына хәтле дип әйтәләр. Һәм курбан гаите әлбәттә менә күп күрәбез бит инде шулай бит. Курбан намазына, гаит намазына киләсен, кешеләр уже тезелеп басканнар ширатка. Кемдер әйтә, миңа ди курбан түгел, мин ди суеп бирегез әле, мин авылга кайтып китәм ди. Миңа авылга кайтырга кирәк әле 2 сәгать дип әйтәләр. Кайсы берләр хитрит итәләр җәмәгать. Ләкин шунлыкта курбанны үз вакытында чалырга теләсәң, курбаның дөрес булуын теләсәң, үз вакытында гына башкарырга тиешсең. Һәм шуңа күрә сүзе уңайыннан әйтеп үтәм, безнең 1 сентябрь көнне гаит намазы иртәнге сәгать 7дә башлана. Һәм иртәнге намаз, шушы иртәнге 7дә гаит намазын укып, хутбәләрне тыңлап, аннан соң курбан чалырга барабыз. Әгәр дә берәр авылда, мәсәлән, Ташлыкта булсынмы, Шәңгәлчедә булсынмы, анда башка авылларда булсынмы, иртәнге 5дә укысалар, 6да укысалар, ул кешеләр өчен вакыты намаздан соң, безнең өчен, менә шушы мәчеттә укыячак кешеләр өчен, аларга курбан вакыты намазны башкарганнан соң. Һәм шуңа күрә кемдер әйтергә мөмкин, без инде чалдык, без инде ниттек дип. Без әйтәбез, юк, безнең намазыбыз әле тәмамланмады. Безнең намазыбыз хәзер була, без хәзер укыйбыз дип, менә шулай әйтергә тиешбез. 5нче шарты исә курбан чалына торган хайван синең милкеңдә булырга тиеш. Ул синең милкеңдә, син сатып алдың, яки сиңа рөхсәт ителгән хайван булырга тиеш. Урланган, яки инде таланган, яки рөхсәтсез алынган хайваннарны, хит ул дия булсын, 5 яшьлек булсын, яше, вакыты туры килсен, ләкин ул курбан булып саналмый. Гөнаһ эшләп Аллаһка якынайып булмый, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә ул бары тик хәләл булган, сиңа рөхсәт ителгән, хәләл малың белән сатып алынган милкең булырга тиеш. Яки инде мәсәлән, кемгәдер әти әнисе бүләк итә, улым, кызым, менә бу сиңа бүләк, үз исәмеңнән курбан чалдыр дип әйтсә, ул вакытта бу курбанда дөрес була. Сүз уңайыннан әйтергә кирәк, бик еш тарала башлады бер хата. Кешеләр курбан чалганда акчаны сразу биреп куймыйлар. Сатучы нәрсә ди? Курбаныңны чал, эшәкләрен чистар, туна, итләрен алып кил, башын ташла, туякларын ташла, чиста итен алып кил. Аны үлчибез һәм шул бәядән акчаны бирерсең дип әйтәләр җәмәгать. Менә бу сатып алу дөрес түгел. Динебездә моның 4 мәзһәбтә моңа каршы чыга. Чөнки сату алу эшләгәндә неосведомленность, билгесезлек катгый тыелган. Син берәр нәрсә сатып аласың икән, сатып ала торган товарың билгеле булырга тиеш. Кайдадыр, ниндидер анда аңлашылмаган бер сыйфатларсыз әйбер булырга тиеш түгел. Менә шушындый яшьтә, шушындый йонлы, менә шушындый әйбер дип алар әйтергә тиешләр, яки күз алдыңда карап торасың, күз алдыңда үзең итәсең. Һәм шулай акчасын да
биргәндә ул сиңа төгәл әйтергә тиеш. 5000, 6000, 7000, 5000 һәм аннан соң өстәрсең әле. 4000 яки аннан соң әзрәк күпмедер бирерсең әле дигән билгесезлек динебездә тыелган. Һәм шуңа күрә курбанны чиста ит бәясен үлчәп, шул акчага тапкырлап сатып алу тыела. Бу җәмәгать билгесезлек рәвешендә эшләнгән сату алу эше һәм курбан хайванын булай алырга ярамый. Һәм галимнәребез әйтәләр, икенче яктан, әгәр дә живой вес белән үлчәсәләр, мәсәлән, килде, синең каршыңда үлчәде сарыгыңны, мәсәлән, шул хәтле килограмм, шуңа тапкырлыйбыз, менә шуның бәясе дип, син курбан чалганчыга хәтлек бәясен әйтсә, монда проблема юк. Аңладыгызмы? Димәк, живой вес белән ярый, ләкин чиста ит бәясе белән ярамый. Чөнки син курбан алганчыга хәтлек ул курбанның хуҗасы булырга тиешсең. Курбан синең милкеңдә булырга тиеш. Син кашан ул синең милкеңдә булачак? Әгәр дә син акчаңны биреп төгәл бәясен бирсәң, яки төгәл бәяне бурычка алсаң. Килдең дә, эй фулан, сарыгыңны бир әле, менә 2 көннән соң акча була, хәзер шаласым килә. Бурычка бирәсеңме? Тегәйтә бирәм ди. 3 көннән соң 5500-ңне китереп бирерсең, ярар ди. Икесе дә риза. Менә бу курбанны шалырга була. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, 5нче шарты курбанның хуҗасы булырга тиешсең. 6нчы шарты исә курбан шалучы. Һәм инде галимнәребез әйтүенчә, моны мөселман кеше шалырга тиеш һәм бисмиллаһи Аллаһу акбар дигән сүзләр белән курбанны шалырга тиеш. Курбан шалу ул җаваплы эш, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм бу эшне гадел, дөресен сөйли торган, Аллаһ Тәгаләдән курка торган тәкъвалы кеше башкарырга тиеш. Кемдер алдалап, мәсәлән, әйтәм мин бисмиллаһын ди, ләкин бисмиллаһын да әйтмәй, хайванын да газаплый, пычагы да үткен түгел, менә мондый кешеләр курбан шалуга якын килергә тиеш түгелләр. Ни өчен? Чөнки ул безне мыскылларга мөмкин, ул хайванны җәзаларга мөмкин. Һәм шуңа күрә галимнәребез әйтүенчә, мөселман кеше һәм җиренә җиткереп бисмилләһләрен әйтеп курбан шала. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям безне пычакларыбызны үткеннәргә чакырды. Хайваннарны тилмертмәскә чакырды. Һәм бер хадисендә пәйгамбәрбез әйтә, хайванны шалганда да эшегезне яхшы итеп башкарыгыз ди. Пычакларыгызны үткенләгез һәм хайванны тилмертмәгез, газапламагыз дип әйтә. Һәм шуңа күрә курбан шалучы үзе шаламы, башкасы шаламы, ләкин эшен тиз иттереп, оста иттереп башкарырга тиеш. Һәм инде кайсы бер китапларда инде күзен бәйләргә тиешле дип әйтәләр, икенче хайван күреп тормасын дип әйтәләр, ләкин бу җәмәгать курбанның әдәпләреннән булып санала, курбанның дөрес яки дөрес булмавына берничек тә тәэсир итми. Һәм шуңа күрә ялгыш кайсы бер вакытларда, мәсәлән, скотобойняларда тутыралар анда, мәсәлән, бигрәк тә гарәп илләрендә инде дөяләрне күп тутыралар, сыерларны күп тутыралар һәм шала башлыйлар бөтенсендә. Әлбәттә, башка сыерлар, башка дөяләр күреп торалар, ләкин бу курбаннар дөрес булмады дип бер генә галим дә әйтми. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, без инде курбаннарыбызны специалистларга, җаваплы кешеләргә, мөселманнарга тапшырырга тиешбез. Шулай ук ният кылганда, ниятебезне эштән әйтсәк тә була, һәм тыштан әйтсәк тә була. Галимнәребез әйтәләр, һәм инде әлбәттә күпчелек галимнәр эштән кылу яхшырак дип әйтәләр, ләкин җәмәгать, без ничек кенә әйтмик, Аллаһы Тәгалә ниятләребезне белеп тора. Аллаһ Тәгалә, менә кайсы бер кешеләр киләләр курбанга, пачка дәфтәр тотып киләләр. Моның исеменнән, тегенең исеменнән, фәлән исеменнән, фәлән дип тезеп китәләр. Шул кагазьләрне курбан шалдырышуга тоттыралар. Ләкин җәмәгать, монда бер нинди хаҗәт тә юк, бер нинди ихтыяҗ да юк. Ни өчен? Чөнки Аллаһ Тәгалә син ниятләгәндә үк йөрәгеңдә нәрсә булганлыгын белде. Һәм шуңа күрә курбан суючының бөтен булган бурычы нәрсә? Бисмиллаһи Аллаһу акбар дип әйтү. Инде бу кеше исеменнән, теге кеше исеменнән дип әйтү шарт түгел. Аны әйтмәсәгез дә Аллаһы Тәгалә белә. Һәм инде пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям бер хадисендә әйтелә, Гайша анабыз, пәйгамбәрбезнең хатыны, Аллаһ Тәгалә аннан һәм аның әтисеннән риза булсын, әйтте: Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям курбан шалгач булай дип әйтте: Аллаһ исеме белән, я Аллаһ, Мөхәммәдтән
һәм Мөхәммәд гаиләсеннән, һәм Мөхәммәд өммәтеннән кабул кыл дип дуа кылды мөхтәрәм җәмәгать. Менә бу пәйгамбәребезнең сүзләре. Һәм шуңа күрә бу безгә үрнәк булып тора. Һәм инде кем иң дөрес ният кыласы килсә, менә шулай әйтсен. Һәм инде әлбәттә Габдулла, Габдрахман, Сәлимҗан өммәте дип әйтми, чөнки бу пәйгамбәребезгә генә хас булган сүзләр. Ләкин фулан исеменнән, һәм аның гаиләсеннән дип әйтсә, җәмәгать пәйгамбәребезнең хадисенә туры килгән булыр. Әйе. Сүз уңайыннан әйтергә кирәк, сыер, үгез, дөя 7-гә кадәр, ягъни 7 кешегә кадәр кешеләрдән чалынырга мөмкин. Ә инде сарык яки кәҗә бары тик бер кешедән генә чалына, һәм шуңа күрә инде сарыкка 7 кеше җыелмый. Сарыкка анда ничә беренче кешегә бердән алып 7-гә хәтле кеше уртаклашырга мөмкиннәр. Ә инде ният кылганда, менә бу бер кеше сарыкны чалганда, пәйгамбәребез кебек, һәм минем гаиләмнән дип әйтсә, бу инде иншааллах хата булмас. Һәм шуңа күрә әлбәттә инде безнең мәчетебездә һәм безнең шәһәребездә инде кардәшләребез мәхәллә халкы өчен инде тырышабыз, җиңеллекләр тырышабыз, инде ниләр булсын, теге шартлары тудырылсын дип инде. Һәм инде әгәр дә гаит көнне һәм гаиттән соң 2 көн дәвам итәчәк, тере сарыгызны алып килсәгез, яки кәҗәгезне алып килсәгез, менә безнең артта инде курбан чалу урны каралган, һәм безнең анда курбан чала торган кешеләр, суючылар булачак, һәм шуларга әгәр дә алып килсәгез, теләсәгез үзегез чала аласыз, теләсәгез алар чалып бирерләр, һәм шулай иттереп алар чалып, тунап, тураклап сезгә пакетка тутырып җибәрерләр. Һәм бу эшнең бәясе инде чалу һәм тунау 500 сум, тураклау 200 сум. Һәм шулай итеп җыенсы 700 сумыгызны бирсәгез, инде сезгә пакетка тутырып ваклап бирерләр иншааллах. Ләкин әгәр дә үзегез чалып тунарга, туракларга теләсәгез, бу тагын да хәерлерәк. Ни өчен хәерлерәк? Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям шәриф булган кулы белән үзе курбан чалды. Һәм шуңа күрә мөмкинчелегез бар икән, каннан курыкмыйсыз икән, эшегезне яхшы беләсез икән, авылыгызда, бакчагызда, анда башка урыннарыгызда, йортларыгызда менә шушы курбанны үзегез чалсагыз, монсы тагын да хәерлерәк. Ә калган кешеләргә әлбәттә без һәр вакытта ярдәм итәргә әзер, һәм инде мәчеткә алып килеп чалдырсагыз, без инде сезне көтөрбез. Әйе. Шулай ук курбан тиресе һәм инде сөякләре, аны инде кайсы бер кешеләр әйтәләр, күмергә генә кирәк, сөякләрен сындырмаска кирәк дип әйтәләр. Ләкин шунлыкта җәмәгать, сөякләрен сындырсагыз да була, сындырмасагыз да була, йорттагы этләрегез булса, эткә бирсәгез дә була, шүпкә куйсагыз да була, булар һәммәсе дә рөхсәт ителгән. Һәм моның турында пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям безгә бернинди кисәтү дә бирмәде. Ләкин мөхтәрәм җәмәгать, курбан тиресен сату тыела. Курбанны тулысынча бер генә ит кисәгендә сату катгый тыелган. Һәм шуңа күрә хәтта галимнәребез әйтәләр, шундый хадис бар дип әйтәләр, кем ди курбан чалып тиресен сатса, тире, кожа, шуны сатса ди, аның курбаны булмас дип әйтәләр. Һәм шуңа күрә бирәсез икән, шул килеш бүләк итәсез, шул килеш тапшырасыз, садака итеп бирәсез манда, ләкин сату ярамый. Һәм шуңа күрә курбанның бер өлешендә тоякларын, башын, баш миен, күзләрен, ишәкләрен, итләрен, тиресен берсен дә сатырга ярамый мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шулай ук халыкта шундый сүзләр йөри, янәсе курбан чалганда тәһарәтле булырга кирәк, тәһарәт алырга кирәк дип әйтәләр. Кемдер әйтә, курбанны матур иттереп әзерләргә кирәк, чистартырга кирәк, юырга кирәк, повязкалар тагырга кирәк, бантиклар эләктерергә кирәк. Кемдер курбан чалганда шушы курбанын сыйпый, кемдер бәрәкәт ала, кемдер кочаклап йөри мәсәлән. Булар һәммәсе дә җәмәгать динебезгә яңалык рәвешендә кергән эшләр. Һәм монда без миңа ошый, былай матуррак дип әйтә алмыйбыз. Чөнки курбан ул гыйбадәт. Һәм гыйбадәттә без үз белдегебез белән, үз башыбыз белән чыгып берәйбер дә әйтә алмыйбыз мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә өебездә ремонт ясаганда, менә теләгән абыйны сатып алабыз, теләгән абыйны ябыштырганнан соң сыйпыйбыз, кочаклыйбыз, кулыбыз белән йөртәбез, ансы ярый. Ләкин гыйбадәттә, курбанда бары тик шәригать куйган кысаларда гына торырга тиешбез мөхтәрәм җәмәгать. Һәм инде соңгы мәсьәлә, һәм шуның белән тәмамлармын.
Корбан чалгач ничек итеп итен бүләргә. Һәм галимнәребез әйтәләр, Корбанны 3 өлешкә бүлсәң хәерлерәк дип әйтәләр. Яхшы дип әйтәләр. Бер өлешен үзеңә калдырасың, бер өлешен фәкыйрь мискиннәргә садака итеп таратасың, бер өлешен байларга, туганнарыңа, якыннарыңа, дусларыңа бүләк итеп бирәсең дип әйтәләр. Кемдер инде әйтә, мәҗлистә ясарга була дип әйтәләр. Ләкин бу шарт түгел. Тулысынча садака итеп бирсә дә, тулысынча мәҗлескә тотса да, тулысынча үзенә калдырса да, бер кем дә аңа бер сүз әйтергә тиеш түгел. Чөнки ислам дине тарафыннан аңа рөхсәт ителгән. Һәм без моңа берни шелтәдә белгертә алмыйбыз, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм инде шулай ук безнең мәчетебез җирлегендә дә хәйрия итләрен кабул итү оештырыла иншалла. Суыткычларыбыз бар, безнең инде егетләребез чабып торачаклар. Кем инде мәчет янында чаптырып, шунда ук 3тән 1 өлешен садака итеп калдырырга теләсә, рәхим итегез, кабул итерләр, суыткычларга тыгып куярлар һәм берничә көн үткәч шәһәр күләм мохтаҗларга махсус списоклар буенча шул итне таратырлар иншалла. Һәм шуңа күрә biz инде мөхтәрәм җәмәгать белик, Корбан гаете ул безнең бәйрәмебез, аны күңелле итеп үткәрик, кайф сафа кырыйк, үзебезгә, балаларыбызга, якыннарыбызга бәйрәм икәнлеген күрсәтик. Иншалла ул көнне бәйрәм булачак. Менә безнең якыныбызда булган гаилә паркында да чаралар оештырылачак. Һәм инде тырышабыз безнең шул парк җирлегендә 2 кафе хәләл булсын дип тырышабыз. Һәм иншалла менә инде алдан сөйләшеп куйдык, һәм инде әйберләрен китерәчәкбез. Ёш һәм Скворец кафелары анда инде хәләл ризыклар белән тәэмин ителәчәк. Һәм шуңа күрә, әгәр дә паркка барып балалар белән ял итсәгез, анда кирип тамак ялгасагыз да иншалла дөрес булыр. Һәм инде Аллаһ Тәгалә һәммәбезгә дә бу бәйрәмнәрне бәхетле, шатлыклы рәвештә үткәрергә насыйп итсен. Бәйрәмнәребезне һәм тормышларыбызны Аллаһ Раббыбыз риза булган хәлдә яшәргә насыйп итсен. Амин. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الله أكبر الله